яраткан телефонда нәрсе эзлисең? Син нәрсә укыйсың? Ашаганда укырга ярамый? Телефонда отырга ярыймы? Юк, чынлап. Китап нәрсә турында? Иштәлегин сөйләргәме? Инде. Бу мажаралы повесть, фантастика. Марста беренче кешеләр турында. Бик кызыклы. Кайвакыт куркыныч. Куркыныч булгач, әкрен тынчыкма. Алайса, минем дә монда эшләр бик мавыктыргыч булыр. Сине коткарырга кирәк булса. Кызык булар иде. Аннары язарсың. Яраткан әсәрем булыр. Әсәр. Нәрсә турында? Батыр Борис турында. Так. Тагын бу әсәрнең геройлары кем булыр? Кара әле, автор. Син язган китап кызыклы булачактыр. Әмма ул хикая турында үзең уйла, яме? Монда гадәттәгечә, безнең интеллигентлар икесе дә күзлек киергә әзерләнә. Ашхана түгел, уку залы. Сезнең башка эшегез юкмы ни? Ие, укыйлар да укыйлар. Кеше укырга тиеш инде. Хәзер һәр кеше укучы да, язучы да. Әнә, Алсу ВКонтактеда һәр сәгать яңа пост чыгара. Синең турында Азат, аның турында, сезнең кылануларыгыз турында. Алсу шагыйрь дә бит, кемдер турында поэма язган бит инде. Әкият сөйләмәле. Ул ниндидер борынгы китаплардан алган постларны үзе язмый. Бик файдалы бите. Кичә дәрес өчен шигырь эзлидем һәм Алсудан ватан турында шигырь таптым. Һәм ятладым. Һәм бишле